Татарчасы туган тел. Безгә газиз булган тел. Атаң-анаң, әби-бабаң сине сия торган тел. Тел кешене дус итә, бер-берсенә беркетә. Бел балам син рус телен, һәм онытма үз телең, дип язган танылган татар шагыйре, язучы һәм тәрҗемәче Шәйхи Маннур. Исәнмесез, кадерле дуслар. Минем исемем Лилия Галимова. Мин татарлар һәм башка төрки халыклар Милли конгрессы оешмасының матбугат үзәге хезмәткәре. Күптән түгел мин татар телен саклап калу мәсьәләсе хакында мәкалә яздым. Бүген сезгә шуны укып китәсем килә. Чыннан да һәрбер кеше өчен үз теле иң якын була. Телен оныткан халыкның киләчәге юк. Туган тел һәр кем өчен кадерле һәм газиз. Чөнки тел ул тормыш чыганагы, белем шишмәсе. Туган телдән дә көчлерәк, назлырак тел бармы икән? Тел ул ананың балага зур бүләге. Чөнки һәр кешегә үз халкының асыл сыйфатларын иң әвәл тел кеше, тел тәме, тел кыдрәте белән ана бирә. Туган телне белү бик кирәк. Туган телдә кешенең әби-бабалары, әти-әниләре, халкы сөйләшкән һәм сөйләшә. Шуңа да туган тел аркылы үз илеңнең, төбәгеңнең, гаиләңнең шәҗәрәсе һәм тарихы ачыла. Без татарлар, безнең туган телебез татар теле һәм татар халкы өчен ул уртак милли тел. Татар теле безнең өчен кадерле һәм газиз, чөнки бу телдә безнең телебез ачылган. Бу телдә безгә ата-ана тәрбиясе, аң белем бирелгән. Кызганычка каршы, хәзерге вакытта күп кенә татар гаиләләре балалары белән рус телендә аралашалар. Үзләре дә татар телен оныта баралар. Чөнки көндәлек тормышта күбесенчә русча сөйләшәләр. Хәтта дәүәт-яниләр күп очракта заманага яраклашып, оныклары белән рус телендә сөйләшергә тырышалар. Һәм мондый гаиләләр шактый күп. Бүгенге көндә татар милләте өчен туган телне саклап калу, аны тиешле дәрәҗәдә өйрәтү һәм укыту мөһим проблемаларның берсе. Аның килеп чыгуына тәргиш ясаган сәбәпләр төрле. Иң беренчесе ассимиляция мәсьәләсе, икенчесе көнбатыш илләре йогынтысы һәм күп кенә башкалары. Димәк, туган телебезне саклап калу, аны балаларыбызга җиткерү хәзерге буын татарлар җилкәсенә төшкән бурыч. Әгәр без моны булдырмасак, башка бер милләткә дә аның кирәге булмаячак. Хәзерге көндә бу мәсьәләне хәл итү өчен нинди эшләр башкарылырга тиеш? Бу хакта июль ayında Татарстан Республикасының Мәгариф министрлыгы тарафыннан 4 елга бер мәртәбә уздырыла торган татар теле һәм әдәбияты укытучылары съездында әңгәмә узды. Әгәр узган елда съезд утырышында Мәскәү шәһәре кунаклары чыгыш ясаган булса, быелгы съездда республиканың башлыклары, җитәкчеләре чыгыш ясады. Алар монда үз фикерләре белән бүлештеләр. Бу татар теле укытучыларының дәрәҗәсе күтәрелгәнен, аларга яңа караш белән карый башлауларын аңлата. Чөнки татар халкының мәдәниятен, тарихын, телен саклап калуда, балаларда туган телгә карата мәхәббәт хисе уятуда укытучыларның роле искиткеч зур. Сез моның белән килешәсездер, мөгаен дуслар? Әгәр дә йортта ата-ана, әби, бабай татарча сөйләшмәсә, анда таләп булмаса, мәктәптә генә бу әйберне булдыру бик авыр. Ярый да чиста татар классында, мәктәбендә укыса. Әгәр дә болай берничә сәгать кына укыса, ул гаиләсез булыр. Шул уңайдан безгә татар теле укытучысының әһәмиятен раслаучы программалар булдырырга, бу һөнәрнең дәрәҗәсен күтәрү өстендә эшләргә кирәк. Бәлки моның өчен күбрәк шәхси татар мәктәпләре һәм балалар бакчалары оештыру ярдәм итәр иде. Ул вакытта тиз арада югары белемле профессиональ татар белгечләренең роле дә шактый артыр иде. Шул ук вакытта татар теле укытучыларына һәм ата-аналарга бер-берсе арасында дөрес итеп оештырылган аралашу йогынтысында балаларга кичкенәдән үк туган телгә карата ярату хисен уятырга һәм татар телендә сөйләшеп үсәргә мөмкинлек бирергә кирәк. Бала вакытта телләрне өйрәнү, яңа белемне аңлау һәм үзләштерү дә җиңелрәк бирелә. Шуны онытмаска кирәк.
Бу уңайдан тәрбиячеләр белән беррәттән татар теле укытучыларының балалар бакчаларына килеп дәресләр бирсәләр, уен формасында кызыклы чаралар уздырсалар да, бик әйбәт нәтиҗәләр бирер иде. Әлбәттә, моны тиз арада җиңел генә булдырып булмый. Аның өчен бик зур тырышлык куярга кирәк. Бүгенге көндә балаларны һәм яшь үсмерләрне татар мәдәнияте белән кызыксындыру, татар теленә мәхәббәт формалаштыру, аны өйрәнергә теләк уяту һәм гомумән үз милләте каршында ылы җаваплылыкка ия шәхес итеп тәрбияләү өчен безгә дәүләт, милләт, мәктәп, оешма һәм гаилә бердәмлеген булдырырга кирәк. Чөнки бу чылбыр бары тик бергә эш иткәндә генә балаларга дөрес аң белем бирергә, аларны рухлы, зиһенле итеп үстерергә, үз милләтен, халкын, тарихын, гырыф-гадәтләрен хөрмәт итүче һәм татар телен башка телләрдән өстен куючы шәхес итеп тәрбияләп булачак. Әйе, яшь баланың кешелекле, игелекле, тәрбияле шәхес булып формалашуында тәрбиячеләрнең һәм укытучыларның роле шактый зур. Биредә һәр акыллы, белемле укытучының балалар тәрбиясе, уку-укыту программасы хакында булган фикерләрен тыңлау һәм ишетү мөһим. Шул ук вакытта укытучыларның әйтеп бетергесез мөһим эшчәнлеге белән беррәттән ата-аналарның да ролен онытмаска кирәк. Баланың туган чагыннан алып ишеткән беренче сүзләреннән башлап, үсә төшкәч алган тәрбиясенең туган телендә, татар телендә булырга тиешлеген онытмыйк, дуслар. Бу уңайдан татар халкының телен, мәдәниятен, гырыф-гадәтләрен саклауга үзеннән бик зур өлеш керткән һәм бу эшчәнлеген актив рәвештә армый-талмый дәвам итә торган татарлар һәм башка төрки халыклар милли конгрессы оешмасы Бөтендөнья татарлар конгрессы съездына әзерләгән мөрәҗәгатендә беренче пунктын яктыртырга була. Ул пункт кечкенә баланың теле үз туган телендә, ана телендә ачылырга тиеш турындагы пункт. Баланың теле әти-әни сүзләре белән үз ана телендә ачылырга һәм үз гаиләсендә ана телендә сөйләшергә күнегергә тиеш. Монда гаиләдә татарча сөйләшсәң, бала да шуны көндә ишетеп үзеннән-үзе татарча сөйләшә башлаячак дияргә булыр иде. Ләкин гаиләнең 20нче гасыр азагына кадәрге структурасы җәмгыятебездә тамырдан үзгәрде. Хәзерге тизлек заманында ата-ана күпчелек очракта үзе дә татарча ике сүзне ялгап әйтә алмый торган вакытта үз баласын 2-3 яшенә кадәр идә тота. Ә бала көне буе әнисе белән шуңа да татар телен өйрәнү алып барылмый. Әни кеше бала тәрбияләүне телевизорга тапшыра. Бераз үсә төшеп, кулына әйбер тота башлагач, тагында заманчарак булган техника телефон алмаштыра. Ә телевизорда да, заманча телефонда да, барысы да әлбәттә рус телендә. Демәк, баланың туган мизгеленнән диярлек тәрбиячеләре, мультфильмнары, сабый өчен кызыклы видеолары барысы да рус телендә генә булган шушы көнкүреш техникасы. Моннан чыгу юлы бармы? Иң беренчедән хәзерге җәмгыятьтә яшь балалы аналар өчен махсус клуб яслеләр оештырырга кирәк. Анда сөйләшү, аралашу бары тик татар телендә генә булырга тиеш. Телефон һәм телевизор белән файдаланалар икән, аларда бары тик татар телендәге тапшыруларны үз эченә алган тәрбия сәгатьләре күрсәтелергә тиеш. Андый клуб яслеләр оештыру татар меценатларының үз халкы алдындагы изге бурычы булып саналырга тиеш. Клуб яслеләрдә көннең 3-4 сәгатен уздырган яшь әниләр үзләре дә татарча өйрәнәчәк һәм ирләренә татар телен өйрәтә алачаклар. Шулай диелгән әлеге мөрәҗәгатьтә. Укытучылар съезды Бөтендөнья татарлар конгрессының шундый зур һәм әһәмиятле вакыйгасы алдыннан узуы да тик кенә булмагандыр мөгаен. Татар теле укытучыларының 4 ел эчендә җыелган барлык мөһим сорауларны, проблемаларын хәл итәргә, катаулы мәсьәләләрен шишәргә вакыт инде җитте. Һәм иң әүвәл бу безнең татар телен саклап калу, аны киләчәк буыннарга җиткерү мәсьәләсе. Туган телебезне саклап калу юнәлешендә тагын бер фикерне билгеләп үтәсе килә. Минемчә, татар теле һәм әдәбияты фәннәре мәктәп программасында факультатив ролендә генә калырга тиеш түгел. Ул элеккечә мөстәкыйль, айрым фән булып мәктәп программасында үз урынын алырга тиеш. Шуңа да ассимиляция йогынтысында руслашкан гаиләләрдә, яисә татар телен бөтенләй кирәк дип тапмаган маңкырт гаиләләрдә туган телнең,
татар теленең кирәклеген, аның әһәмиятен аңларга тиешләр. Моның өчен әти-әниләргә аңлату эшләре алып барылса, танылган шәхесләр белән очрашулар уздырылса, матур татар әдәбиятының барлыкка килүенә үзләреннән зур өлеш керткән Кыл Гали, Каюм Насыйри, Дәрдмәнд, Габдулла Тукай, Муса Җәлил һәм күп кенә башка танылган шагыйрьләр һәм язучылар иҗаты белән якынрак таныштыручы чаралар оештырылса, бу бик шәп нәтиҗәләр бирер иде. Шул исәптән татар халкының бай тарихы, искиткеч мәдәнияте, сәнгате, әдәби мирасы хакында патриотик рухтагы лекциялар уздырылса, бу эшчәнлек ата-аналарның татар теле турындагы күзаллавын үзгәртер иде һәм киләчәктә әйбәт нәтиҗәләр бирер иде дип уйлыйм. Уйлап карагыз әле. Әгәр тел бетсә, ул телдә сөйләшкән халык та, милләт тә югала. Туган телне кадерләп саклау, үстерү, аның сафлыгы, матурлыгы өчен көрәшү һәрберебезнең изге бурычы. Бүгенге көндә татар телен саклап калу юнәлешендә безнең төп максат үз халкыбызның мәдәниятен, гореф-гадәтләрен, тарихын хөрмәт итү, үз телебездә сөйләшү һәм аны балаларга өйрәтү. Халыкның рухи байлыгы бер вакытта саекмасын, кимемәсен өчен милләт үзенең үткәнен хөрмәт итәргә, кайда гына булмасын туган җирен, туган телен онытмаска тиеш.